Xayrlı gün, isәнмесез, хөрмәтле Дөнья студиясе әзерләгән тапшыруны караучы милләттәшләребез. Бүген безнең Дөнья студиясында кунак бар. Ул танылган шәхес, ике китап авторы, Татарстанның атказанган икътисадчысы, Татарстан Республикасы каршындагы казанышлары өчен орден медале белән бүләкләнгән шәхес Данилов Вячеслав Власович. Хәерле көн, исәнмесез. Исәнмесез. Менә бүген Дөнья студиясына чакыруыбыз юкка гына түгел. Сез үз җирегезне, үз төбәгегезне, үз авылыгызны нык яраткан шәхес. Шуны хөрмәтләп китап язып, китап чыгаргансыз. Үз акчагызга. Монысын да әйтеп китик әле. Ансы да бик менә бүгенге дөньяда бик кадерле кыйммәтләрнең берсе. Ничек авылыгызның тарихын өйрәнергә булдыгыз? Нәрсә өчен кирәкле булды ул? Беренчедән, мин кичкенә вакытта ук безнең әтиебез һаман да без яши лидер иде. Балаларым, без бит элекке татар нәселеннән борынгыдан ук килгән мосавабазны 1700 елларда чукындырганнар. Шуннан соң инде 1-2 буын безнең татар исем белән качып йөрсә дә, соңыннан бөтенләй рус исемнәре белән, рус фамилияләре белән без урнашып калдык дип сөйлиләр. Бу сүзләрне тикшерү өчен һаман да уйланып йөрдем. Эшләгән вакытта вакыт җитмәде, иртән алып кичкә кадәр һаман да җигердек инде. Умаллар булсын, халыкка яхшы булсын дип хезмәттәргә туры килде. Минем хезмәтем инде шул рядовой колхозниктан башлап, колхоздан башлап, райком секретарына, икенче секретарына кадәр туры килде. Аннан соң Казанга күченгәчтән Мензим имуществода Татарстанның вәкиле итеп Мәскәүдә эшләргә туры килде. Аннан соң шул ук оешмада, шул ук министерствода экономическое управление начальнигының урынбасары булып эшләргә туры килде. Вакыт җитмәде. Менә пенсия чыкканнан соң бу әтинең сүзләре һаман да истән чыгып тормады. Мин Казанга башладым архивларда. Башладым шушы Татарстан Республикабызның милли музейында. Анда күп кенә электән килгән материаллар булмагачтан киттем эзләп элекке записләрне эзләргә Казан Федераль университетының Лобачевский библиотекасына. Анда күп кенә Казанда, анда Песцова книгалар таптым. Песцова книгада иң беренче безнең авылыбыз 1649 елда исәпкә алынган. Шушы елда безнең авылга килгән князь Шаховский и ниндер фаҗигале булып бер чувашны үтергәннәр. Шул язылып киткән. Но минем әтинең сөйләве буенча безнең авылыбыз аннан да элегрәк оешкан дигән фикерләр бар иде. Авылыгызның исемен әйтеп китегез әле. Авылның исеме Хуҗа Хәсән. Урысча инде Хазисанов диләр, Калисанов диләр, Улисанов дип әзерләгән төрлечә язганнар тарихта. Кайсы районда урнашкан авыллар? Бу Кайбыш районының көнбатыш шигендә урнашкан. Шулай булгачтан мин буларның барысында уйлап изләп табар өчен күп кенә көч куйдым. Пестов китапларда безнең авыл күренми. Шул вакытта күрше авыллар бар. Төп Чуваш авылы, Чүте авылы юк. Безнең Гебенә елгасының уң ягында Тормиский Чүте авылы бар. И яңа Чүте, Хайры Чүте мишәре бар. Безнең авыллар юк. Килеп чыга шулай иттереп, тиге Чүтенең шукынмаган Чүтенең малайлары салынган төзелгән авыллар бар. Чуваш үзе салынган авыл юк. Ул безнең авыл янында как раз. Шуларны да исәпкә алгачлан укый башладым. Шуны Паясинтин запискасында, Песов записләрнең запискасында язылган. Шушы Песов записының беренче бите, башлангыч бите, һәм соңгы 2 бите югалган дип язып куйган. Буларны чагыштыра башладым да, булар как раз шу Гебенә елгасын сул ягына туры килә. Анда шул авыллар, И шундук Ором елгасы, анда шул Ором елгасы буенда булган авыллар да юк. Килеп чыга бөтен диде авыллар бар, аманда дала булып урта җирдә калып тора. Шуннан соң мин моны киңәшә башладым. Шушы Әхмәтҗанов авылдан безнең бит белгечебез бар. Марсиябый. Да, Марсия Әхмәтҗанов. Ул әйтә, җаным бе Хуҗа исеме белән башланган авыллар алар Алтын Урда заманында төзелгән авыллар. Именно Алтын Урда вакытында анда дәүләткә хезмәт иткән кешеләргә Хуҗа исеме биреп, аның исеме белән авыллар оештырганнар. Ал анда Хуҗа булып яшәгән кеше ди. Шулай булгачтан анчыры Алтын Урда чорына чыга диде.
Мен өзім шетаған қазаны башлағанда да теге біздің ауылдан айырылып кеткен ауылдар бар. Буа районында, қазір Апас районында, Қазанның аряғында біз Қазанның аряғы деп себес қайышы айында. Действительно, аларында таптым. Анда Күкшім ауылы бұда біздің ауылдан айырылып шыққан. Аларына шыққандар аматта 1744 ел бен 1762 жылда айырылып шыққан. Бір түркем есімдерін таптым. Шулай Буа районындағы Бегете ауылында бір түркем кіші айырылып шыққан, қашып кеткен аларын есімдерін таптым. Шул вакытта ана келіп шықты біздің ауылның бірінші тұшта еске алынған шыры. Алар екі ауыл бұла. Бірсінің турында мында Златницкий былай деп жаза. Худя Хасан ауылында, орысша жазайында, ауылында 37 мужских душ. Шуның 26-сы татарлар и 11-сі шукындырылған шуашлар деп жаза. Әшеп шуғында шуашлар қылындаған татар бола алмай ма? Мен шулай кушканнан шул инде. Соннан икенче китабында Златницкий былай жаза. Крещенные татары тире чуваши. Яңа милләт барлыкка Да, килә. яңа милләт бар килгән. Ул моны әйтә, мин дә аңлап та бетерә алмыйм моны ди. Әйтәйин. Мин моны аңлап бетерә алмыйм булмаса ди. Ну шулай булса да алар шул священнослужительләр, миссионерлар доказ иткәндәр имеш, сине знайсам үз нәселеннән айырып, разделяй власть дигән нәрсә бар бит инде. Знайсам шуаш дигән, знайсам сиңа бит инде һәр мөселманнар кызын бирми, кегә. Сиңа сама син инде кызын бирмәс кевдә була алмыйсың, нидә инде җегетләрдә син кызлары алмый. Да. Айрылдан инде милләттән. Икенчедән син буны үздәре буласың инде шуашлар белән аралашырга. Действительно безнең урашуыбызда шулай төньяк, көнбатыш полностью шуаш авыллары бер-берсен ташкан. Көнчыгыш якта барса 120 километр киңлектә урыс авыллары килә. Анда Подберезье, Улянка, Кичке, Малы Подберезье, Каргала, Плетени дигән авыллар килә, Лудское, менә авыллар килә. Шулай иттереп, анда да ул заманда политика булган бит инде. Опять теге авылларны, татар авыллары арасына урысларны ирселәйтеп. Да, Улянка, анда Победа, Ливаневский. Менә шулай иттереп, булар инде бер-берсе белән аралаша да алмаганнар. Җитмәсә инде тагын комачаулаган ул вакытта халык инде бер-берсенә. Өченчедән инде действительно бик авыр булгасын кая барсыннар. Күршегә бара бит кеше. Шулай булгасын күршеләр белән дуслар яшәп инде, алар белән аралашып яши башлаганнар. Сабласыш, менә сез тарихны өйрәнгәнсез бит. Бу тарих китап хәзер бик зур китап, калын китап булып, 2 китап дөнья күргән. Менә авыл халкы ничек кабул итте сезнең бу уңышны? Беренче китапны презентацияны үткәрделәр авылда. Ул булды 2014 елның декабрь айында. Анда аягының башлыгы да катнашты, аны заместительләр дә катнашты, күп халык җыелган иде, күрше авыллардан да бик яхшы итеп кабул иттеләр. Рәхмәтләр әйтеп, икенче китапның презентация дигән өлешендә анда бик матур язылган кешеләрнең диктофонга язылган чыгышлары да язылган. Аллаһка шөкер, рәхмәт аларга, барысы да бик яхшы рәхмәтләр әйтеп шулай үткәрелде. Biz benim bir kızıksanabız deyip prezentasyonu benim de sizde bitirdiler. Kazanda bitirdiler. Dünya Tatar Kongresi binasında. Bik köp kişi yılgan, bik motor fikirler yankıradı. Avulga iş kaytasız mı? Elik bir iş kaytadı diyeyim. Kaybışlar da oraya uğraş. Benim apasta bir cigren bir yılışlarım. O zaman indi kaybış apaz zonasına kiradı diyeyim. Da cigren bir yılışlarım benim. Apaslılar bir yaşı hürmetliler. Kaybışlar da bir yaşı hürmetliler. Mene kitap avul tarixini öğrenmek için işini birinci nereden başlarına gerek? En birinci iki işten başladık. En birinci avuldan jinlarga gerek. Kimde nindi şejereler, kimden nindi ilikten kalgan şu legendalar, kimden nindidir kalgan babalardan kalgan yazmalar, şularını bir yaktan zariye gerek. İkinci yaktan emin arxivga barga gerek. Arxivda şu yılgan anılarını izlep top isbatlarga gerek. Dürüst mü oluyukma? Şunun için aytırga, maktarga ama benim iki kitabımda da bütün nindi нәрсе yazılgan, başına da göstertilgen nindi fonttan, nindi opisten, işençi bitte gelgen danılar, nindi arxivdan alınganlar başına yazılgan.
Узган ел 80 яшьлек юбилейгызны билгеләп үткәнсез. Ходай Тәгалә сезгә озын гомер бирсен, сәламәтлек бирсен. Алла бирсә, яңа китабыгызны күреп, бөтен дөнья татар конгрессы бинасында 3нче китабыгызның да презентациясын үткәрергә язсын. Рәхмәт, бик зур тырышырмын. Уңышлар сезгә. Мен аны башладым да инде. Уңышлар сезгә. Рәхмәт сезгә. Бүген безнең дөнья студиясында кунакта ике китап авторы, туган ягын яратучы, туган авылын хөрмәтләүче, Татарстанның атказанган икътисадчысы Данилов Вячеслав Власович булды. Ә мин Гөлнар Шәйхи бүгенгә сезнең белән саубуллашам.